Мордовияда татар эшмәкәрләре клубы оешканга әле берничә ел гына булса да, алар республиканың татар иҗтимагый тормышына, дини бәйрәмнәр уздыруга һәр ай сайын диярлек лаеклы өлеш кертеп киләләр. Бүгенге турнир шуларның берсе. Biz şulay yardımlarımızı көргәзәбез. Futbolga bizning tatar егетләреннән mini futbolni komandamız var, школьный команда. Кайсы киләчәк узган елны 2нче мест алды Россия күләмендә. 3нче узган елны 2нче мест алдылар, бронзовый призерлар Россия. Керәшләрне шулай без керәшкә ярдәм бирәбез. Быелгы турнирның бөтен чыгымнарын һәм приз фондын клуб әгъзасы Рафик Абдулов җитәкли торган Европак фирмасы тулысы белән үз өстенә алган. Мин үзем кече яшьтән бирле спортман занимаюсь. Мин мастер спорт по греко-римской борьбе. Шанаман хоккейларны, ниләрен турнирлар уздырабыз, мини-футбол уздырабыз. Мен татар малайларын бик күп поддерживаю, чтобы не спортка не табез. Да. Аннары хоккейные командалар. Вот хәзер нидән тоже проводим яхшы клуб татарский бизнес, поддержка клуб бизнес татарский бизнес. Быел турнирда катнашучы командаларның саны гына түгел, географиясе дә арткан. Анда беренче тапкыр Түбән Новгород егетләре дә көч сынашты. Мордовияның берничә командасы арасында республиканың иң зур татар авылы Белозерьедан да бер команда көч сынаша. Белозерье дип аталучы әлеге команда 2007 елда оеша. Ел сайын уза торган хоккей ярышларында катнашып, алар 7 тапкыр чемпионы исеменә лаек булганнар. Без инде урамда уйный башлаган идек. Аннан инде Аллаһына рәхмәт мен лидойлар төзелде. Лидойларга күчте бунарга. Безнең илектә бик күп кеше иде. Күбесе занимательләр иде хоккей белән. Без урамнар буенда йөрмәдек инде хоккейга бик основной хоккей деятельности иде. Лидойларга без районный лидойларга сыймый командамызны алып киткән идек. Саранский лидойна кая мен кешесе я. Шунда 500 кеше җыелып, безнең хоккейга урыслар да йөри, татарлар, основной татарлар инде. Ну, мордовяныкылар, основной йөри иделәр татарлар, и урыслар да килә, безнең хоккейбызны карарга. Белозерье хоккей командасы өчен җан атарга авылдашлары кемдер үз машинасында, кемдер автобус яллап килгәннәр. Гомер буе колхозда эшләп лаеклы ялга чыккан 69 яшьлек Рауль абый Белозерьелыларны катнашкан бер генә ярышында калдырганым юк ди. Без аның өчен балыйм, постоянно без монда карарга йөрибез. Хоккейны без уважаем, любим, сыйнем. Хоккейны яратабыз, үзебез дә, балаларыбыз да, онукларым да уйныйлар. Хоккей уйныйлар. Менә бәле burada кешеләр булса да үземдә уйныйм, үзләребез белән. Мордовия татарлары чын мәгънәсендә илебезнең зур спорт мәйданына танылган шәхесләрне биргән төбәк. Ләмберә районы Тавла авылыннан Хәлиевлар гаиләсеннән генә дә бер туган 5 егет СССРның спорт мастер исеменә лаек булган. Касыйм абый шуларның берсе. Мен 14 яшьтән начал заниматься. Хәзер бит 5 яшьтән уже начинаю заниматься. Яратам хоккейна больше, чем футбол. Да. Ник. Кем бля яратам? Силовая борьба. Милләттәшләребез өчен җан атарга республиканың дини назарәте рәисе мөфти Илдус хәзрәт Исхаков та килгән. Аллага шөкер, безнең җегетләребез спортны яраталар, тырышалар һәр вакыт катнашырга. Безнеке машһур ул команда хоккейная, команда футбольная, керәшмән бик күп машһур кешеләребез. Аллага шөкер, без үзебез муфтиятман уздырабыз төрле турнирлар, төрле соревнованиялар и без шанды зур харифман әтәбез, что бу елны ол 1100 принятия ислама Воска Болгарии и бетен турнирларыбызны, бетен шанды ойнарыбызны без приурочили бу елны шал датага. 3 сәгатьтән артык барган бәйгедә безнекеләр Рамадан районы Белозерье командасы җиңеп чыкты. Аларга иганәчеләрнең акчалата премиясе һәм кубок тапшырылды. Республика күләмендә уздырылучы чираттагы хоккей турниры да шуның белән ахырына якынлашты. Оештыручылар киләсе елга әлеге турнирга инде Мордовия республикасының гына түгел, тирә күршедәге Ульян, Саратов, Пенза өлкәләреннән, Татарстаннан һәм Чуашстаннан да хоккей командаларын чакырырга ниятлиләр. Мордовия республикасыннан Рамис Сафин, татарлар.